Salam cemaat, men bugun Fatirda. Fatirga keldim, bir necha problemani hal etish uchun. Tub problema mana bunda, ham teginde bir problema bor. Vaqtiga o'tgan birlarni hisobga olmasang, mana bu qo'pqan avvallar kerak. Birinchi problema mana bunda cemaat. Nishik shilagandir, butun jiri deyarlik qo'barib chiqqan, butun jirinde deyarlik tetkelengen, ishdan chiqqan. Iska qatli deyarlik. Mana bunda tutashadi, ondan so'ng iska minib ketadi. Bunda kranga tutashonlarsın. İkinchisi yo'qshiroq kibik. Yo'q, ikkinchisi da shulay yo'q. Hozirgi plan jamoat o'rindiqqa o'tirishga boshda. Yurakka advot bo'lmasin uchun har kranlarni yopam jamoat. Mana bu shlanglarni sutib olam. Ham tezgina bunda santexnikaga borib kelam. Bularni olishtirmasam kunlarning birida shortlayacak, ham og'ashaq, ham bunda eliska put olacak. Ko'rishlarga yashamayacak endi. Tamamini jitirlar yilab. Ham ikkinchi problema jamoat bunda mana ol. Mening kranining bir o'tirgan tepiye yo'q. Ham burganda, yopqanda mana shu yopsang gina. No, ana ishlavda biga avur chunki qotqan. Ana shulay aytirsang gina. Mana menga da birer tutqa olasa edi. Tutqa olib, mana shunga burib qo'yasi, temir bo'lsa butunlay yaxshi bo'laydi. Temir bo'lmasa plastik bo'lsa da yaray. Mana shu ikki problemani bugun hal etib bo'lsa, mana bunday shublarni olamda, tiyimda bo'ldi. Fatir ezir derga bo'la. Har suti galimindagi shlanglarni. Öyle suti olsang. Sütüleri o. Gitti o. Normalde. Hemen de şlangasının suyun şlay koyup kranın aşırıga gerek. Açmasan olgu bitmey. Hazır mana bu kranınıkında sütüp alsak. Şlay olar deb o'ylagan men. Sütülmeslik. Kranı bilan birga olishtirib to'g'ri keldir deb. Tek sütülmey. Жеңілген экранынан сөйтіп алып болмай. Жабышып қатқан мен сен айтайым. Қазір жемағат план шаңдырақ. Бұларны нешікті болса шығарып барарға. Егер шықмай екен, қазір сантехника кебеті сағат 7-де яғыла. Біздің сағат қазір 17:41. Шоңа көре маташып қарайбыз да бір 10 минут. Болмаса крана білен бірге алыштырабыз тезгені. Кім айтмашлай? Тада! Lağıtun деген, lağıtun aldım мен сен айтайым, хәтта пишет те соғып бергендер. Менә подводкалары, ну бұл қысқа, шоңа көре менә мындай ұзынрағын алдым. Мында 2 тығызлағышы бар, мында бір генә. Тура келер ме, юк ме икәнен белмим, диаметры тура келә. Менә кран үзе, мотор капчыкка төреп бергәннәр, урыны шүплектә булсын. Ялтырап тора мен сен айтайым. Һәр менә шунда куябыз инде моны. Хәзер җәмәгать иң беренче подводкасын тоташтырабыз. Менә бу ұзынын аннарысын икесен дә тегендә тыгабыз. Тыгуга шуны тоташтырып карыйбыз аны тегендә. Кая әле? Менә шулай тишегеннән генә чыгарам мен аны. Кире кайтарырга мөмкинлек булсын өчен. Oysa ашкансың, жырткансың, кире кайтарып булмый диярләр. Кире отырды. Ярар. Ярады кебек инде. Икенчесен дә тоташтырабыз да хәзер. Аннарысын ничек сыйдырырбыз. Кран әлеге шүплектә торсын. Буларын алабыз. Шулай ук шүплектә торсын бераз. Бысын. Хәзер бысын тыгырга кирәк тизгене. Узынлыгы җитте кебек. Кысып та куйсак хәзер. Моны ашып бетерәм дә кат иттереп. Бысын да ашып бетерергә дә булды җәмәгать, алай аккан тама җирләре юк. Кран тора, койнар. Салкын. Мен монда нәрсәдә булса эшләтергә бит, инде менә шундый кран алдым. Аерым менә бу тоткычы гына сатылмый. Краны белән бергә алырга туры килде. Карыйбыз инде туры киләме, юкмы икән. Булай туры килә кебек инде ул да. Кергә теләми. Юк, керми. Бу проблеманы хәл итеп булмады саныйк. Шулай иттереп торачак инде. Бу ара бер ябырга туры килсә, монда пассатиш кирәк. Булды бу җәмәгать. Кран тора. Кранога hem de sizge fırsattan faydalanıp room-tour'da uzdırıp gideyim әле. Bu җәмәгать кухня, гарнитур, гелләгечә, гадәттәгечә. Монда шаршауны ачсаң, балконга чыгып була. Балкон 6 метрлы. Тәрәзәләре шулай ачыла. Ни хикмәт. Тегендә минем машина тора, ул күренмәй инде монда. Караңгы артык. Монда һәр күршенең үз урыны бар. Кеше урынына басырга ярамый. Тегендә шлагбаум тора, шлагбаумны ачып керәсең дә үз урыныңа куясың машинаңны. Кухнядан чыксаң, дәвам итсәң, монда Бәдер әфенсе,
Мында юыну бөлмәсе. Мында нарасаң прихожий, кырыйында зал. Шоршауда тора хәтта. Туп туралга карап барсаң, шылан, буе белән шкаф. Дөресен әйткәндә бик уңайлы булып чыкты ул. Монда менә элгечләре дә тора, киемнәрне куйсаң була. Һәм шылан белән янәшә, монда тагын бер бүлмә. Зәңгәр бүлмә. Бу үз вакытында минем бүлмә иде. Һәм мин монда диварларга тавыш итә торган панельләр элеп, менә шунда тавышлы идем, шунда видеолар яздырайым. Һәм фильмнар тәрҗемә итәм. Бу данлыклы урын дөресен әйткәндә, тарихи һәм иде өстендә дә әнә сырлары бар. Җилем эзләре тора. Монда да шулай ук тавыш итә торган панельләр иде. Һәм менә монда шулай иттереп шаршау белән чолгап алайдым мин аны. Ягъни тулысынча монда үзенә күрә мини студия иде. Менә бу шаршауларда һаман тора әле. Blackout. Аларда утны яхшы гына томалый. Шундый хәлләр җәмәгать. Аллага шөкер, фатирга килеп эшләрен тәмамладым дисәң дә була. Һәр инде кешеләр табырга да, кешеләр кертергә дә. Вәссәлам, шуның белән хәл ителер дип уйлыйм. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Бу видеога лайк куегыз, бер коммент та язып калдырыгыз. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.